Алдагы сәламнәрне Ульяновск шәһәренә очрашакбыз. Бүген үзенең матур 30 яшьлек юбилеен Шарипова Гөлнара Рәшит кызы каршылый. Аны матур юбилее белән чын күңелдән тормыш иптәше Раил Рафаэлевич, кызлары Алиночка, әнисе Зифа Абдулкадировна котлап, иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Зәңгәр күккә карадым, 9 йылдыз санадым. Зәңгәр күктә синнән якты йылдыз таба алмадым. Күк йөзендә янган йылдызларның иң нурлысы була бер генә. Таң йылдызы кебек юлларыма яшәп яме биргән син генә. Сөекле хатыным, гомереңнең дә йылдызлардай якты, яз сулышыдай дәртле, кояшлы, аяз күкле, нурлы булуын теләп калам. Яратканым минем. Сине күргәч, мин аңладым, син ул минем бәхетем. Күңелемнең түрендәге мәңгелек мәхәббәтем. Синең өчен мин туганмын җиргә. Язмыш шулай алдан яраткан. Салкын көннәремне җылытырга син дә минем өчен бит туган. Язгы җилләр иркәлиләр сине. Күңелеңнән чыксын сагышың. Шәшкәләргә җаным сине тиңлим. Ак кышкаем минем, язмышкаем. Әнкәй, яратам мин синең көлүеңне, синең шат чагыңны яратам. Әйтерсеңлә син елмайган чакта алсуланып җәйге таң ата. Йылдызыбыз, сөеклебез безнең, син безнең өчен иң якын кеше. Син безнең терәк, син безнең теләк, бәхетебез өчен син генә кирәк. Зәңгәр күктә яз кояшы кебек, торчы газиз кешебез. Гел елмаеп көлеп, яшьлек бит ул безнең гомер язы. Яшигәле шуның кадерен белеп. Бүген синең туган көнең, ягымлы кызым. Без сиңа саулык, сәламәтлек, ак бәхетләр телибез. Тормыш юлың гүзәл җырларга тиң булсын. Синең күңелең, кызым, яктылык, яхшылык белән тулган. Син олыны олы, кешене кеше итеп күрә беләсең. Һәр вакыт шундый булып кал. Якты, матур киләчәк, изге эшләр генә юлдаш булсын сиңа. Иманың, тәүфигың белән гомер итәргә язсын бер Аллам. Яшь гомерләр кабатланмый, бәйрәмнәр кабатлансын. Яшьлектәге канатлы чак җаннарда канат калсын. Җаннарда канат калсын да давыллар ярып барсын. Гомерләрнең һәрбер көне бәхеткә алып барсын. Туган көнең белән Гөлнарабыз, көләч булсын йөзләрең, бакчадагы гөлләр кебек ямьле үтсен көннәрең. Гөлнара, сөекле ирең Раилның янәшәсендә балаңның иң кадерле әнисе булып, саулыкта, иминлектә озын гомер кичерергә язсын. Ә алдагы җыр аларның бүләге итеп сезгә юллана. Рәхим итеп тыңла әле. Nazlı sözlerinden akıllımdan yazama күрәмесең? Ярсу йөрәгемне, тормыш юлларымны, бар дөньямны нурга күмәсең. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Дөнья матур ямьле, син булганга җаным, сине генә өзелеп сөйгәнгә. Моңлы җырлы язым, син бит йөрәк назым, сине генә тиңлим гөлләргә. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, Güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулышым, күз нурыма кояшым, güzelim матурым, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш
туганга гына, син бит миңа бик тә кадерле. Моңлы бер җыр булып, күңелемә кердең, яшик мәңге җуймый кадерле. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым, Güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Син минем сулашым, күз нурыма кояшым, güzelim matturım, көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. güzelim matturım, Көмешем алтыным, Ходай биргән язмыш бүләгем. Гөлнара Рәшит кызы Шарипованы матур юбилее белән чын күңелдән кайнана әнисе Саҗидә Софиулловна, канигәче Рима Рафаэлевна, тормыш иптәше Ринат Шәүкәтович белән котлыйлар. Безнең Гөлнарабыз гаиләбезнең күрке, йөз аклыгы, диләр алар сезнең хакта. Киленебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле Гөлнарабыз, ничек тиз вакыт үткән. Әле кичә генә кебек сез әйләнешкән идегез, бүген инде Алиночкабыз дә үсеп җитә. Бүген синең шундый якты бәйрәмең, чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз дип әйтәсебез килә. Кодагыга бүген зур рәхмәтләр әйтәбез, синдәй акыллы кыз тәрбияләп үстергәне өчен. Сиңа, кызым, рәхмәт, улымны бәхетле итә алганың өчен. Без сиңа туган көнеңдә, киләчәгеңнең бүгенгедән дә матурырак, бүгенгедән дә бәхетлерәк булуын телибез. Язмыш сиңа бары тик игелекле, изгелекле язлар гына бүләк итсен. Бәхетең мул, саф, самими булсын, гел елмаеп яшә. Алтыныбыз каршы ала күркәм туган көннәрен. Матур булсын алда синең өннәрең дә, тешләрең. Хөрмәт күреп гаиләңнән дә яшә шатланып кына. Һәр вакытта гомер әйдә, тик канатланып кына. Сөйкемлегең бөркеп тора синең матур йөзеңнән, канәгать дуслар, туганнар, якыннарың үзеңнән. Какшамасын саулыгың да, зарланма бу дөньяда. Яшә бәхеткә төренеп, һәр вакыт балам алда. Шундый җылылык сулышы тулы теләкләргә, җылы котлауларга кушып сиңа, Гөлнара, чираттагы җырны да бүләк итәбез. Туган көнең, 30 яшьлек юбилеең котлы булсын. Güller gülle, jillerine dertli bugün. Var dünyada beyrem güne, sinenge bir tuğan günün. Tuğan günün, tuğan günün, күңелеңе dert üstəsin. Sinenge her bir tuğar günün, sipsin bəxit görtəsin. Tuğan günün, tuğan günün, күңелеңе dert üstəsin. Sinenge her bir tuğar günün, sipsin bəxit görtəsin. Külkü üzülmesin, sıylı tabınlarında şey urtalları gınabip, ömrünü kalendarında. Tuğan günün, күңелеңе dert üstəsin. Sinenge her bir tuğar günün, sipsin bəxit görtəsin. Tuğan günün, күңелеңе dert üstəsin. Sinenge her bir tuğar günün, sipsin bəxit
күртәсен. Yıllara күңелләр алсын яшь килешкенә, сөйгән яр назы өстәлсен йөрәкләр тибешенә. Туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен, синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен, синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен. Төзетәсен, синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен, синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен. Туган көнең, күңелеңә дәрт өстәсен, синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен. Синең һәрбер туган көнең ситсен бәхет көтәсен, ситсен бәхет көтәсен.